Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avval anдағы yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtirtuvchi Tuğan Jir topshiruğini qaraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chiqarilishda erta kelgan yoz so'nga qolmasmi? Mart oyindagi 2 bo'ron qo'ya ketgan. Xalq sinoptiklari bilan birga javob berashakmiz. Iginchilar yozga qirishlarini kirishdi. Xayrli soatda, o'ng'ishli yil bo'lsin. Moңарчы игътибар итүче булмаган, бүген Пышалым елгасының суы нигә үзгәргән дип аптырыйлар. Аларның эше Теплицага күчте. Яшишә үстерү серләрен Гүзәл Хусаинова өйрәнеп кайтты. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Узган атнада һава торышының кисәк кенә җылытуы күпләрне аптырашта калдыргандыр. Шул сәбәпле күп елгалар ярларыннан ташып чыкты. Аларга якын урнашкан торак пунктларда яшәүчеләрдә су басудан шактый зыян күрде, интекте. Табигатьнең көченә каршы торырлык көче юк шул адәм баласының. Язның булай иртә килүе дисәк, бәлки дөрес тә булмас. Кар бетүе дияргә кирәктер. Узган елда әнә яз иртә килгән иде. Нәтиҗәдә июнь башында да өстебездән калым кием төшмәде. Быелга кыш бик матур башланган иде ди халык синоптигы Әмир абый Шәрәфиев. Тик менә гыйнвар ягына чыккач тиешле суыклары да, бураннары да булмаган. Һава торышының булай иртә җылытуына сөенергәме, әллә киенергәме? Вакытыннан алда кайткан күчмә кошлар нишләр? Әмир абый Шәрәфиев белән Балташ районы Борнак авылында күрешеп, әнә шулар хакында сөйләштек. Кышкат елгасы быел Борнак авылын икегә бүлгән. Су нык җәелде, күпер өстенә менде. 25 март көнне ак кышларда төште. Тик нигәдер өчәү генә иде дип сөйли Миннифәр Зиядинов. Арчаны узып барышлый без дә күрдек ак кышларны. Ни гаҗәп, Казанка елгасының җәелгән урынында да өчәү генә иде алар. Бу язда күчмә кышлар бик иртә кайтты. Тик менә ел сайын Кышкат елгасы буенда бала чыгаручы кызгын гына уя кырырга ашыкмаган быел. Искисен сүтеп атты да, яңаны уялады да, исрада утырада башлады. Мин ниткәннән соң Казакстан башка ниләр белән карадым, Әмир абыйга шалтырттым. Мәтәм Әмир абый кызгын уя ясый башлады. Нитте инде ди кызгынды бала чыгарды инде ди. Мәтәм юк әле яңа утыра. Низмдә яннар шунда соң утыра башладылар, ха күренмиләр ана. Бер дә бергә тимиләр. Шунда Быел эшкәрәк ясадымы яны? Яны 3 метр өскә ясады. Моны астагы мондай улчы нида Oysalı yedi, iski yasa, ana sütü battı da, ana şunda yasadı. Min uyladım, kış üskü yasagay su köp bulayken bir yıl deyip. Min gel sanap kilem. Başka vakitte, yana ezgine uğraştırıp bunu yasaydır, yamasında üskü yasadı. Kızgın gadati yıllarda bir bala çıgarıp üstüre. Emine kuruluk, açlık yıllarını 2 bala üstüreyken. Şın sanitar kış indi ol. Uzi yaşagan urunda tavuk şıbışını da rencitkeni yok deyip minni fartabay. Qaysı vaqtda ikene, qaysı vaqtda bir neçə qara. Alar mənə may ayında mənə o bağçağa işib düşərlər. Mən onları utatdırmayım. Kişilərdə də təgə qaysı bir bağlar bulay tutub işətə verib, işətib yeyərlər. O köp para almayındı. Yağlada çöz, yağlada imgətəsiz deyib, o düşkəndə təgəndən doğru düşədə, bütün nağamıçı işib kitə almıyor. Ana şunda şirəm arasında uzun nağıyor. Onaları şul üstən güzətə verirlər. Mart ahırında o qarның ərib bituwe Künyak rayonlar üçün yoңалык bulmasa da, Tünyak rayonlar üçün seyrerek duyuldu bu yıl. Bizim Tünyak Tataristan için bir sorsan bu. Keşe 11 gradasiye məsələn. Mənə bugün 10'nu kursaydıp duradır yıl bizde. Bu kütülmegen нәрсе bu. Yazda bulay irtə kiligə tiyiştügül şekilli. Çünkü kış normal başlandı. Mənə aptırarlıq. Sınap qarıyıq. Әмир абый февраль азагында һәм март ахырында берәр көн генә җылытып алырга тиеш иде ди. Анысы кошларны йомырка салырга котыртып җибәрү өчен кирәк. Гомумән, язның булай килүе сагайткан халык синоптигын. Крещение суыклар булмады. Аны шул качману суыклар дип әйтәләр инде татарча. Бу суыклар бик кирәкле суыклар алар. Булар җәйнең әнә шул самый ашлыклар өлгергән шырга туры килә торган вакыт ул. Başaq tuturu işçilərine doğru kilətirən vaxt. Mənə bu əйтəndə bizning Uğurka bu soňa qalırğa mümkün deyəm. İkinci, 2 buran bulmadı. Mənə ol buranlar bala barır bulmuşu qalmıylar. Neşikdə bulsa bulalar alar. Başılsa yaşaq buranı, qarğa buranı mı? Alar bulmadı. Alar bulurğa teyişi bulmadılar. Mənə bu indi aprildə bulurğa mümkün bir sanın. Даже bir yılını şolayda buldu, almağaçlar şeşek atqaç buldu. Менә шулай гына булмасын инде ул. Хәер, узган елда яз иртә килгән кебек иде, узакка сузылды. Борнак авылында bir риваятта яши икән.
Аның буенча 8 март тирәләрендә рабига бураннары булырга тиеш. Быел ул бураннарда күренмәде. Ботакка барганнарлар, нигә кышкы турманна 3 кеше булалар иналар әйтүләре буенча бу, әнинең сөйләве буенча инде бу. Булар кайтырга чыккач буран чыга, икесе менен нене ташлап калдыралар. Ботакларын, чабык-чабыкларын, монсы ташламыйча миңа өйдәгеләр ачулана дип, бу ботагын кайтырга дип нитә адашып китеп, монда ерак түгел генә ни Искатырҗа дигән авыл бар безнең 2 километр гына, шул тауга барып үлгән дип әйттеләр инде. Шул без ел сайын 8-10 мартларда рабига бураннары көтәдерик, ул бураннар булмады бу ел. Синоптиклар якын арада гына бураннар булыр дими әле. Киресенчә, алдагы 10 көндә 10-12 градус җылы булачак. Көннәр булайрак торса, җимеш агачлары да озакламый чәчәккә бөреләнер. Булмый калган 2 буран гына шул вакытта дуламасын иде инде. Бүген республика районнарының яртысыннан артыгы язгы кырышларына киреште. Бу нигездә уҗым һәм күп еллык үлән мәйданнарын тукландыру. Төннәрен суыткан вакытта көзге культураларны томан агрегатлары белән ашлый алдылар. Хәзер төнлә дә җылы, димәк, кырларның җилләгәнен көтәргә туры киләчәк. Ә менә күп еллык үлән кырларында хәл уңайрак. Алары җилләде инде. Тизрәк ашлама сибәргә һәм тырмалап куярга кирәк. Кырга чыгарлык техникалар әзер диярлек. Тракторлар, культиваторлар, тырмалар 98%-ка, чәчкечләр тулысынча әзер. Ознакай һәм Алексеевский районнарыннан безнең репортаж. Тырма җыябыз. Безгә 21 замена подшипников, тырмаларны, как бы готовимся. Әзер әйберне җыеп кую кыеныш түгел анысы. 16 март көнне Ознакай районы хуҗалыкларының язгы кырышларына әзерлеген махсус комиссия тикшерде. Районда зур агрофирмаларда, урта кул хуҗалыкларда, фермерларда бар. Башкарылган эшләрне чагыштырып карарга җирлек бар. Кекре елгалар бүген үк кырга чыгырга әзер. Механизаторлар белгечләрдән әмер көтә. 800 гектар көзге культуралар чәчелгән. Шуларга хәзер удобрениялар кертергә кирәк булачак инде безгә. Беренче чиратта 1700 гектар безгә яровой культуралар чәчәргә кирәк булачак. Иң мөһиме сөрүлек җир һәм савылган сөт өчен хөкүмәт субсидияләре бирелгән. Бүген хуҗалыкларның чыгымлы вакыты. Шуңа да карамастан кредит алырга да туры килә. Ташламалы, ягъни 5%-лысын ала алсаң, бик яхшы дип белгечләр. 2 агрегат чәчәгендә, 2 агрегат культидә, 4 агрегат тырмалауда була. Бүгенге көндә ягулык, майлау материаллары, семиналар барсы да бар. Шуңа күрә инде табигатьнең өлгереп җитеп, чәчи башланганын көтәбез. Алла бирсә. Чираттагы тукталыш Ирекле авылындагы Габидуллиннарның фермер утарында. 7-8 ел элек гади бер гаилә фермасыннан башланган эш бүген менә шушы дәрәҗәгә җиткән. Хәер, Илшат Габидуллинның савым сыерларына нинди уңайлыклар тудыруы, ашату рационын үзенчәлекле итеп киләвен күрсәткәнебез булды инде. Күпме техника алынган. Бүгенге көндә инде авыррак менә, күпме әле 1000 тоннадан артык ипиләре дә бар. Саталмыйлар, бәяләре бик түбән. Бүгенге көндә арпа, будай бәяләре шул 6000, 5000гә сораучылар бар. Сөт бәясе дә төште бүгенге көндә хәзер 25 сумга хәтле төште. 33, 35 сумга бүгенге көндә сөт бәясе дә төште. Шуңа күрә хәзер инде менә авыррак, но барыбер алар оптимистлар, алар ирешмиләр, 1 миллион кредит түлиләр ай сайын. Бу язда Ознакай районы игенчеләренә 17 000 гектарда күп еллык үләннәрне һәм 12 000 гектарда уҗымнарны тукландырасы бар. 22 данә заманча чәчү комплекслары бар. Тагылма агрегатлар өчен 290-нан артык трактор кырга чыгачак. Әзерлек район буенча яхшы. Инде кичә эшне башлап җибәрдек. Язгы кырышларын башладык без республикада. Иң беренчеләрдән булып ашлама кертә башладык. Агрофирма Ознакай, бүген Союз Агро кертә башлады ашлама күп еллыкларга һәм инде уҗым культураларына. Göre rayonda iş bара, язгы кырышларына әзерлек яхшы. Бар инде безнең авыррак фермерларыбыз, авыррак хуҗалыклар. Алар белән инде без аерым эш апарга тиеш. Кузангай җәмгыятенең Алексеевская халык предприятиесендә дә күп еллык үләннәрне тукландыралар. 1 гектарга кертелә торган ашлама күләме 100 килограмм. Туман агрегатлары спутникка тоташкан, бер кишәрлек җирдә ашламадан мәхрүм калмый. У нас остается 70 гектаров, небольшое поле. Тагын 70 гектарда тукландырасы калды. Күп еллык үләннәрнең гомуми майданы 1650 гектар.
Булардан соң көзге будай кырына күчәчәкбез. Алары 3900 гектар мәйданда. Тикшерттек, уҗымнар яхшы кышлаган. Безнең бу туман агрегатлары икенче мәртәбә ашлама кертүдә дә катнашачак әле. Сезон буе эш бетми аларга. Бу язда барлыгы 13000 гектарда бөртеклеләр чәчәргә планлаштырабыз. Станислав уҗымнарны карап чыктык, 95% яхшы хәлеттә дип куанычын яшерми. Әле куанырга иртәрәктер дә, уҗымнар өчен салкыннарның кабатлануы куркыныч. Хәзер берәр көн җилләсә, уҗымнарны тукландыруга да керешәчәкләр. Алексеевск районында ашламалар язгы кырышлар өчен җитәрлек кайтарылган. Калганын яфрактан тукландырырга алып кайтачаклар. 62 мына хуҗалыклар җитештерде. Һәр хуҗалык үзенекендә, кайсының күбрәк, кайсының шул безнең селинде 70 дәвга җиткерү. Барлык хуҗалыкларда теге ашлама белән тәэмин ителде. Уйлыйбыз, что ел барышында тагын мондый подкормкаларга, яровыйларга тагын әле истәмә алып кайтырбыз, субсидиялар алдык, истәмә рәвештә удобрениялар алабыз. Булай әйбәт булырга тиеш барсы. Родина хуҗалыгы җитәкчесе белән дә кырда күрештек. Илгизәр Әхмәтов республикада иң тәҗрибәле җитәкчеләрнең берсе. Төрле елларны күрергә туры килгән аңа. Ну, иртәсен иртәдер дә, но бит менә ул үзе күрсәтә, ничек эшләргә менә үзеннән үзе шакыра кырга. Аны бер нәрсә эшләтеп булмый. Иртә килдең дә, соң килдең дип әйтергә юк монда. Менә чыктык кырга эшлибез. Родина хуҗалыгында күп еллык үләннәрне тукландыру озакка бармас. 650 гектарда чәчелгән көзге будайлары бар әле. Ырлыкчылык белән шөгыльләнгән хуҗалык буларак үсемлекләрне тамырдан тукландыруны да кулланалар биредә. Уҗым кырларына кирип барган, пока эшләп булмый әле дә. Шуңа күрә инде монда эшли торабыз. Ну, көтәбез инде җирләрнең өлгергәнен, бүген менә кояшлы, җилле погода киптерә, өлгертә. Әлләнсә тартырга сузарга юк, менә шул эш башланып китте инде быелгы шул чәчү чоры. Күпмедән кертәсез ашламаны? Ну, 150 килограммны кертәбез. Тамырдан тукландыру вакытында бит инде ашлама, ул бит инде непосредственно тамырга килепләгән инде. Атна ахырына күп еллык үләннәрне ашлауны төгәлләр без дип уйлыйбыз. Һәм менә бүген кирип калалар азимут культураларга, ул безнең 17,800 гектарда. Bir gündən, bir-iki gündən тоже başlayırız alanına podkormkaya. Хуҗалыклар әзер, погоданың килүгенә инде, җиргә кирип булуына. Әнә шулай бу атнада игенчеләр язгы кыр эшләрен башлады. Хәерле сәгатьтә булсын, әйбәт еллар килеп, мул уңыш белән сөендерсен. Узган атна ахырында Орча районы югарып Шалым авылыннан Рөстәм абый Зиятдинов шалтырата. Сулышы капкан. Әнемди ферма яныннан көпергә пычрак су агып төшә. Шуннан Шалым елгасына куя. Аккан су караңгы шия төстә, күбекләнеп тора. Елгадагы балыклар үлеп бетә инде дип тизеп китте бу. Икенче көнне Балтач районына кайтышлый кирип чыгарбыз дип килешеп саубуллаштык. Баксаң, узган җәйдә Шалым елгасын буып күл казыткан икән ул. Аның тирә юнен моторлап, авыл халкына кайткан кунакларга ял итәрлек урын ясарга исәбе. Әтеге ферма ягыннан агып төшә торган су бүтән елларны да агып төшкән инде. Буасы булмагач, ничек төшкән шулай агып та киткән. Аңа игътибар итүче булмаган. Быел аны җыелып торгач күзгә ташлана шул. Чынлыкта ферма яныннан нинди су агып төшә соң? Киләсе язмада бергәләп ачыкларбыз. Шалым елгасы дип атала. Бу безнең төшә бар, иң беренче төшә бу Казанкага. Үрнәккә Казанкадан Волга елгасына чыга бу. Менә шушы югарып Шалым күпереннән соң елганың ике өлешен булдырып куйган Рөстәм абый. Хәзер ике урамны тоташтыра әлеге бия. Янәшәгә күлен дә казыткан. Әлбәттә, зур эш. Дуслар да, теләге булган авылдашлар да ярдәм итте ди. Яр буендагы чытырманлыкны чистартуда күп көч таләп итә. Менә бу тирәләр шүплеге булар. Менә булар шүплек. Монда агачлыгы. Bularını bitərib, җыештырып бетереп, монда шән ырлыклары белән чәчеп, моны 5 агачлар утыртып, бу җирләрен тротуарлар ясап, бу дальнейшем шундый Алла белсә. Ну, артка чигенмәскә инде, шушыны хат эшләгәч, Аллаһ Тәгалә Алла белсә, исәнлек саулыкны бирсә, шушыны эшләп чыгарга Алла белсә, Алла белсә, Алла белсә. Уй планнары зурдан Рөстәм абыйның. Район үзәкләрендәге елга буйларын моторладылар. Андый урын авылларда да булырга тиеш ди ул. Монда утлар янып тора торган була инде Алла белсә. Ял итәргә инде. Ял итәргә бу, туристический итеп инде. Шөп рәхәтләнеп ял итеп, балык тотып, әнә шул кырыйда гына капти итеп. Кызганыч, бүген борчылырга мәҗбүр. Елгада балыклар үлә. Күлгә керә торган су торбасын томалап куйган инде.
Бүтін елғаны қаплап бітіріп буламыни. Менә шушы көпірге үстәге ферма ягыннан кызгылт шия түсендәге язгы су агып төшә. Менә шушы әйтик бурылыш жыл кырнаук, монда синас да салып куйганнары инде. Шуннан соң моның ферманың бүтін сидеге, бүтін нәрсә җыелган, менә шушында җыелып тора да. Менә шулай итеп без аны мин монда бияләр биягәнче күрмәгәнбез. Монда биягәч менә күренде ул ханәсе икәне. Менә чиста сидик монда. Әлек агып китеп барган инде бу. Бу кислоталы әйтергә кирәк, укыган барыбер укыганбыз бит нәзгенә булса да. Бу кислоталы менә сидик. Менә монда күренән ана ни? Менә хәзер күрсәтәм. Әгәр дә күренсә инде ана күбек. Селкенеп утыра бу кислоталы ни бу? Монда инде балыкларда җибәргәннәр инде хайран гына зур балыклар да бар. Булар менә бу нәрсәдән соң белмим менә исән чыгалармы булар юкмы? Дөрестән дә асфальт юл чатында синаш курганнары салынган булган. Без килгәндә бернинди хәрәкәт юк иде. Хәзер техникасы да килгән, синаш салынган урынны тәртипкә китерәләр. Кар сулары төшкәнче өлгермәгәннәрме? Терлек азыгы өчен махсус базлары юкмы? Бу сорауларны без ферма мөдире Зәлидә Таһировага юлладык. Ел сайын шушында синаш курган салабыз, шушына ашатабыз ел сайын. Нәшәп полиэтиленын җыеп барабыз инде, карасында калган шулай карасында кала дагын, язга чыккач шулай итеп җыябыз инде ел дагын. Быел бит просто яңгыр һаман саен явып тора, нәзрәк соң ара калды инде полиэтилен җыюы. Ул су елда шуннан ага, кызлар әйтә инде шунда авылда торган кешеләр, мин бу кешесе түгел. Елда шуна урманнан агып төшә торган су шулай агып төшеп китә. Берничә көнлек су инде ул. Монда шул күл ясагач инде хәзер ничәтәсен инде. Быел биягәч инде. Күрнә инде быел күренгән инде. Калган эшкә кар ява диюләре хак инде. Бу урын вакытында җыештырылган булса, чит кеше белми дә калыр иде. Монда Рөстәм абый экологларны да чакырып китергән әнә. Раз алынган соң икән инде, колхоздан бүтән җирен сатып инде, менә безнең әтиләр, бабайлар төзегән әйберләрне сүтеп алып китүдән түгел, именно менә шушындый акларны да карарга кирәк дип уйлыйм мин. Синаш чокырлар юкмы сезнең монда курганга саласызмы? Синаш чокырлар да тулык. Курганда башта кургандан алып тора кирәк. Бунда теге язга менә пешерәк кала дип, беренче кургандан шатабыз инде. Инде 2 ел элек Залида килгән бар иде. Ничек монда хәлләр? Шул килеш барасызмы? Сау. Аллага шөкер, шулай барабыз. Сыер санын кибетмәдегезме? Юк. Кибетмәдек. Зарплата алалар менә 3нче көн. Суббота көне бирдек зарплатаны. Авансылар кайтырып алып барабыз зарплатаны. Канәгать булмаса эшләмәсләр, эшлибез Аллага шөкер. Бүген Пшалым елгасына агып төшкән кар суы тереклек өчен ни дәрәҗәдә куркыныч соң? Моның өчен агып төшкән суны лаборатория шартларында тикшереп карау мөһим. Язгы су ташулары, су күтәрүләр башланды. Район буенча күзәтеп торабыз. Су тиешле дәрәҗәдән югары күтәрелгән урыннар да бар. Бүген Кәче авылы язгы ташу 2гә бүлде. Югары Пшалым авылында язгы кар сулары ферма ягындагы пычракларны юып төшерде. Бүген урынга чыгып, хәлне тикшердек. Су үрнәкләрен алдык. Хәзер шуларны тикшерәбез. Нәтиҗәсе соңрак булыр. Ферма ягыннан агып төшә торган кар суында тереклек өчен зыян китерә торган матдәләр табылса, агрофирма җитәкчелегенә шелтә белдерәчәкләр. Күрәсез, җәза алай ук каты түгел. Җәзага тикле суны лабораториядә тикшерергә кирәк бит әле. Без Пшалым елгасына агып төшә торган суны Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелегенең татар тикшеренү лабораториясына илттек. Әлбәттә, суның составы тиешле таләпләргә туры килми ди лаборатория белгечләре. По результатам исследования были выявлены следующие отклонения. Тикшерүләр нәтиҗәсендә судагы эш күрсәткечнең, ягъни зарарлы бактерияларның нык кына артуы ачыкланды. Гомумиләштерелгән колиформ бактериялар нормага караганда 20 тапкырга, Escherichia coli 10 тапкырга, энтерококклар 5 тапкырга күбрәк. Бу агым суның пычраклыгын аңлата. Мондый шартларда балык та яши алмый, сулыктагы башка җәнлекләр дә үләргә мөмкин. Бу очракта ни эшләргә буласың? Әнә шул фермадан төшә торган су юлында тирән чокыр казырга киңәш итә белгечләр. Зарарлы матдәләр шул чокырда тынып калып, микъдарлары күпмедер дәрәҗәдә кимриде диләр. Быелгы ташулар тыйлагып килә инде. Мондый алымны киләсе елга алдан ук кулланыр терлек асраучылар дип ышанабыз. Яз иртә киләме яки соңга каламы? Яшелчәчеләр үз вакыты җитү белән үсентеләр чәчеп куя. Үсә төшкәч аларны күчерә башлыйлар. Бүген Нармык хуҗалыгында кызу эшнең теплицаларга күчкән вакыты. Быел алар үсентеләр күләмендә яшелчә үстереләсе мәйданнарны да арттырачаклар.
Не үшінме? Узган ел түзіле башлаган яшелчә саклау һәм эшкәртү комплексының беренче өлеше быел ук эшли башлаячак икән. 6000 тонна бәрәңге сыйдырырлык саклау бинасында эчке эшләр һәм махсус җайланмалар гына урнаштырып бетерәсе бар. Икенче икмәкнең мәйданында быел 2 тапкырга арттырмакчылар. Бүген теплицада хезмәт куючылардан яшелчә үстерү серләрен Гүзәл Хөсәенова өйрәнеп кайтты. Венера Павафина Нарманкада овощевод совхозы вакытыннан 1981 елдан бирле эшли. Март айыннан башлап уңыш өлгергәнче теплицада, аннан басуда кышын яшелчә саклау бинасында ул. Хәзерге вакытта теплицада яхшы үсә торган сортлы помидорларны күчереп утырту белән мәшгульләр. Без аны хәзер нигә куябыз? Күчереп, передвижка ясап җөрибез. Ул күчергән саен ныгый. Күчергә кирәк. Идея шулай ук. Инде бакчага утырткан вакытта төп шарт помидор өчен туфракта 20 градус, ә кыяр өчен 23 градус җылылык булырга тиеш. Нарманка ветераннарының тагын берсе Фәния Гайфуллина инде яфрак чыгарган кәбестәләргә су сибә. Әлеге сортның кәшәннәре август айларында ук өлгереп җыярга яраклы була. Шунда ук халыкка сату өчен яшелчә, гөл үсентеләре дә үстерәләр. Питониларны 9000 чәчтек, бархатсылар 6000 чәчтек, синие 3000, сальвия чәчтек 3000, флуксы 3000, әле ниләре портулаклар нидә яшиктә аларны пикер әйтәбез. Буларны туры касты гына чәчтек. Портулакларны шундый ваграк орлыкларны инде яшиккә чәчеп аннары пикер әйтәбез. Аларда шул 3000 инде. Бүген 9000 төп помидор үсентеләре чәчелгән. Бу барлык томатның бер өлеше генә әле. Моннан тыш кыяр, кавын, карбыз, кабак үсентеләре дә әзерләп бирәләр. Иң мөһиме сорау бар ди яшелчәче агроном Фикус Тимергалиев. Ул үсентеләрне үзебезнең территорияда сатабыз, клиниклар җылда киләләр, Казаннан киләләр, башка районнардан, якын тирә бакчачылыклардан киләләр. Җылда алай курлаганнары юк. Мондый популярлык, сыйфатлы орлык һәм якты күңелле, оста куллы яшелчәчеләр эшедер мөгаен. Физик эшкә күнеккәнгәме, апалар лаеклы ялда булсалар да эшләреннән туктарга ашыкмый. Иде утырасы килмәгән менә. Җөрибез, бәрәкәттә бәрәкәт диләр. Даруларында шәбесендә җөрибез, Аллага шөкер. Монда яшәп эшләүче яшьләр бик аз, бармак белән генә санарлык. Күбесе Урта Азиядән килгән егетләр кәбестә утырталар. Иске булса да техникалары бар. Берничә минутта кассеталарга туфрак тутырып, шунда 1000нән артык орлык салып чыга. Чәчү күләме аз булганда, менә мондый җирле осталар ясаган җайланма да ярап куя. Мондый кул чәчкече белән бер юлы 140 орлык салырга мөмкин. Гадәти елны теплицада эшләр март башыннан җанлана. Быел бераз иртәрәк тотындык ди агроном. Безнең ел безнең 50 гектар кәбестә утыртырга планлаштырылган. Бүген көнгә без бу эшләрне иртә җитешә торган, уртача җитешкән кәбестәләрнең орлыкларын без чәчеп бетердек. Яңа уңышка нигез салына. Алары өлгергәнче кулланырга складларда сакланган яшелчә җитәрлек әле. Төрлечә инде кишер, шигендерләр уже безнең практически сатылып беткән. Бу кәбестә быелгы елны бик авыр бара. Узган ел Нарманкада яңа яшелчә саклау һәм эшкәртү комплексы төзи башлаганнар. План буенча ул 25нче елда сафка басырга тиеш. Анда 44 тонна яшелчә һәм бәрәңге саклап булачак. Чистартып юу, капчыкларга тутыру эшкәртү цехы да эшләячәк. Моның кадәр зур биналарны эшле итү өчен чәчүлек мәйданнарны арттыру турында инде бүген үк уйлана башлаганнар. Быелгы көндә 400-500 гектар уже бәрәңге булырга тиеш. Кәбестә шул урында пока, кыя кишер, шигендер тоже арттырга планлаштырыла. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Безгә сорауларыгыз булса, экранда күрсәтелгән WhatsApp номер аша юллагыз. Тоткан уразаларыбызны Аллаһ кабул итсен. Туган җиребездә бәхетле мул яшик.